Исәнмесез? Сіз Татарстан 24 каналында полиглот тапшыруын қарайсыз. Сезнең белән мин Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүләк һәм күчтәнәч сүзләре нинди татлы, серле сүзләр. Шулай бит, без аларны кабул итеп алырга да, якын кешеләребезгә биреп, кәйфләрен күтәрергә дә яратабыз. Бүгенге тапшыруыбызда әлеге сүзләргә күзәтү ясарбыз. Бүләк сүзе Алтын Урдада һәм Казан дәүләтендә җир һәм ау биләмәләре, административ берәмлек мәгънәсендә йөргән. 14 гасыр урталарында Мордва җирендә татар морзаларына бүлеп бирелгән биләмә дә бүләк дип аталган. Бүләк территориясына караган авыл халкы теге яки бу морзага ясак түләп торган һәм мондый түләүләр 17 гасырда инде Мордва рус кулына төшкәннән соң да дәвам иткән. Фәкать татар морзаларын рус алпавытлары алмаштырган. Охшаш сүз мари һәм удмурт телләренә дә кергән. Ягъни бүләкләү дигән нәрсә бу җирләрдә дә таралыш алган. Рус документларында мондый биләмәләр биләк дип йөртелә. Ихтимал, рус дәүләтендә гадәткә кергән дачаларның да мәгънәсе өлеше шушы бүләк сүзенә туры килә торгандыр. Рифкат Әхмәдьянов бу очракта бүләк сүзен бүлеп бирелгән җир мәгънәсендә дип аңлый. Тарихчы, философ Максим Глухов үзенең бер мәкаләсендә бүләк сүзен Тамбов, Пенза төбәгендә яшәгән шукындырылган халык мәгънәсендә дип аңлата. Тарихчы Нурулла Гариф билекне бәкләр тарафыннан идарә ителә торган көнәзлек дип күрсәтә һәм аларны Кырым ханлыгындагы бәйлекләр белән чагыштырып карый. Бүләк сүзенең президент һәм премия мәгънәләрендә кулланылуын әйтергә кирәк. Мәсәлән, Тукай бүләге иясе Габдулла Тукай премиясе лауреаты. Бер хадистә мондый сүзләр бар: хәлеңне килеп белмәгәннәргә үзең бар, сиңа бүләк бирмәгәннәргә үзең бир. Бүләк сүзе белән бәйле мәкальләргә дә тукталып бетик. Бүләк атның төшенә карамыйлар. Бүләк биргән бүләк көтә. Бүләкнең кечкенәсе булмый. Кеше биргән бүләкне кешегә бүләк итмә. Энә дә бүләк, дөя дә бүләк. Бүләк зур булмас, укыган кеше хур булмас. Бүләк санак дип сувенир әйберләргә, ягъни бүләк әйберләргә әйтәләр. Ләкин этнографлар бу төшенчәне сан ягыннан тәгаенләнгән, ягъни санаулы бүләкләр дип билгелиләр. Хәзер әйдәгез күчтәнәч сүзенә дә тукталып бетик. Татарлар кунакчыл халык. Алар һәр вакыт диярлек кунакка күчтәнәч белән йөриләр. Буш кул белән бару тәрбиясезлек билгесе булып санала. Күчтәнәч чай табынына куяр өчен нинди дә булса тәмтем булырга да мөмкин. Әйтик, күчтәнәч итеп чәкчәк алып барырга да мөмкин. Ихтибар, күчтәнәч белән бүләк сүзләрен бутарга ярамый. Мәсәлән, әгәр сез туган көнегезгә дусларыгызны чакыргансыз икән, алар әлбәттә сезгә бүләк бирәчәкләр һәм мәгәен чәй табынына күчтәнәч тә алып килерләр әле. Күчтәнәч гомум кабул ителгән фикер буенча рус теленнән алынма, ягъни гостиниц сүзеннән. Мишәр диалектында гусниш, гошниш, чуашта күченеш, башкортта күстәнәс, ләкин ул гади сөйләм дип искәртелгән. Моны инде күчтәнәч башкортка татардан я чуаштан кергән сүз дип аңларга була. Төрек телендә охшаш яңгырашлы сүз юк. Аларда күчтәнәч хәдия, ягъни бүләк. Тува якут телләрендә бу төшенчә бүләк сүзе белән бирелә. Кайберәүләр күчтәнәчне күчкән аш сүзеннән диләр. Билгеле булганча, аның ашамлык булмауы да бик мөмкин. Кайберәүләр президент сүзен дә күчтәнәч дип тәрҗемә итү яклы. Куян күчтәнәче аеруча да кадерле күчтәнәч. Бала чакта кайсыбыз гына әти-әнисенең эштән яисә сәфәрдән куян күчтәнәче белән кайтканын заргып көтеп алмаган икән. Әллә инде әлеге күчтәнәчне куян биреп җибәргәнгәме, ул күңелләргә аеруча да кадерле бүләк булып кереп уелган. Кыскасы, куян күчтәнәче ул балаларга өмәдән, эштән алып кайтылган сый. Ул икмәк, йомырка яки башка тәмтем булырга мөмкин. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру сезнең өчен файдалы һәм кызыклы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сыңгатуллина, сезнең белән сау булышам. Очрашуларга кадәр.